kullanıcılar kooperativi reisi. Bu yıl Süleymanovlar ailesinden 6 kişi kooperativ institutuna okurga kirgen. Galimalik ulunun bu 3-nji yuqori bilimi. Birinci hünari boyunca zoo injener Kazan veterinariya institutunu tamamlagan. Turmuş iptäşi Leyla Dayar kızı bilen 3 ul 1 kız üstüreler. Aile başlığı özünün 55 yaşlık yubileyinde yetim karavuşsuz kalgan balalarını konakka çağırdı. Ул нинди максаттан уйыштырылган, аны уйыштыручы сиз, һәм бу нинди бәйрәм бу? Бүген инде Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән булсын дип, миңа юбилей дә булды, 55 яшь тә. Туганнар, дуслар әйтәләр инде дә ресторанда, нинди ресторанда уздырасың, тәгән сымынсә дип тә. Мин там бу инде хәзер олы яшькә иттем, балаларга, үземнекләргә дә үрнәк буласы килә. Мәсәлән, мин ресторанларда уздырмыйм әле. Детдом балаларына шақырам бүнескендә, аларға енді зор иттіріп, мында сабантой ұздырабыз, түрлі ойыннар, бөләкләр, түрлі-түрлі тәмлі татар ашылары, ашламалар, тұлоқлар, самаварлардан шейдер ішіріп, Алла берсә, күрәсіз, алар қайысы бірсі келіп, бөләкейлері күшақлы әтінде дәріп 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 Сон дүниеге рәхәт булып китә. Сез менә ни өчен эшлисез? Алла каршында бераз шундый саваплы эшләр эшләп, үземнең балаларымны да ул күрнәк булып калыр. Без бит мәңгелек түгел бу дөньяда. Эшләр, эш урыннары, ана шул балалар монда килгәч үз куллары белән кыймак пешерәләр шунда. Ул детдом балалары, алар һөнәргә дә өйрәнәләр. Мин аларны үсеп киткәнче, аларны 8 яшькә җиткәч, шақырам өзімнің кооперативқа да мәдем біздің сирқалесінің потребительский кооператив бар. Сосы кооперативта аларға іш та болыр еді. Мұнан айтып жібереміз, балалар, әгер де әйбәт кенә оқисыз екен, тәртіплері жақсы болса, ана Дамир Кабирович деген директор, ол сізді тағамыңа кетірешек. Алар мұнан үміттеніп кете беріңіз, интернатта да өздерін тапшырар деп матур ғына алып бара. Әлмәрович, ғым мән әйткәндә, бу нинди җир? Без кайда хәзер сезнең белән? Яшел Үзән районының җирендә белән? Яшел Үзән районында бу. Айшинский сельский поселениегә бу җир керә инде. Монда минем крестьянский фермерский хозяйство оештырылган. Хайваннар, төрле-төрле атлар бар, татар аты бар, безнең чиста арат атлары, английский атлары бар. Менә балалар килеп, Фазлар, түрлі-түрлі курдюшнылар да бар, фазаннар бар, цесаркалар бар, курапаткалар, тауқлар ғына бізді. Алар мен тұтып қарарға ярый. Тұтып қарарға ярый. Күкәйлерін, жинақ бағалар келер де қай бақта, бұрын бағалар бір штапқа көрелер, нешік қайнар күкәй тауқ салған, әк көріш кіреңі деп үшкіра башылар. Ең шына ұғымында құрбан бәйрәмдәрін сонда ұздырабыз келер, кішілер бергә намаз укып, тәһарәтләнеп корбан чалабыз. Сезгә үзегезгә кирәкме менә? Үзегездән артыкмы бу мал? Юк, бит аның нәрсә бөтен ысылы, күбесе эшмәкәрләр бәлки мине аңламаслар да инде. Но мин аларны сезгә аңлауга чакырыр идем менә. Бүгенге көндә әлхәмдүлә шөкер эшмәкәр буларак бер дәрәҗәгә җиттем инде мин. Әлхәмдүлә акчамда җитәчәлек машиналарыбыз да бар, йортларыбыз да бар, балаларым да укый, әлхәмдүлилла балаларым да эшли, киләчәктә дә. Бу ничек дип әйтергә кирәк? Жаныңа рәхәт булыр. Без инде әтиләр, мәрхүмнар бала чактан ук мәктәпкә кергән шул динишә укый беләләр, яза беләләр. Хәйриәлекләр кылып, балаларыма хөрмәт кылып, дусларыма хөрмәт буласым. Сез моны кайчан аңладыгыз, Алим Алик? Шушылай яшәргә кирәк икән. Беренче тапкыр мин агропаркка уздырганым, сугыш ветераннарын, журналистларны чакырып, бу кризис башланган елларына гына. Бик авыр вакытта. 2000-нче еллар башы. Моннан бухгалтерым да әйтә, миңа әйтә, Алим Алик, давайте сокращать будем. Все сокращаются, обороты, бизнес, то есть оно самое чёрное, хәлләребез,
Мен өзүм сана бул грамотная женщина, заслуженный бухгалтер республики. Мен башка менде болсо идея берилер дегенде. Кыштар барса да сокращать мадам умдырыш болмастыр. Мындан башка нерсе уздырырга керек. Кыштарны ишсиз калдырырга кадар сатуучулар да ишсиз калабы дегенде. Мен ушундан соң жыгындайлы бухгалтерны бааларына андаш келердигин ар тарапка мадам давайте ушундай болуп барыпсың сурабыз андары давайте уже кайсы начар директорлар точкаларда ашырын там, что правда болсын, 50% пенсионерларга, инвалидларга скидка ясаган. Тогда хазан меня кем вычурали, мы то есть крыша поехали, насмотрелись, мирен была супермаркет, правда, там заранее крутит, чтобы потом скидывать. Юг мы даже считали, что меня это. Шум тугу заншим, майлар вахтили. Мюрю хазан гайтами, мадам, табаласым ушундай кишилер, ветерандар, андай жазуучулар болсун, согуш вактында тыгуу, кайсылары бик начар даражада эшикте ушул кишилерди биз чакырып, агропаркта, агропаркта бизге каршы жайлы болду инде жардам итти. Биз ушул ветерандарына чакырып, ар бирсине алмаларын, жемиштерин, конфетларын, итлерин, балыкларын, бәрәңгеләрин Шушундай ауыр заманда өзегизни куткарып турганга башкаларны куткара башладыгыз деп чыгат. Ие, мына шундай нерсе. Һәм шуның әҗерен алдыгыз. Әҗерен дә, савабын да аласың. Җан тынычлыгы була. Ул акча гына түгел бит, ул акча белән генә кеше байый да, аннан бигрәк кырыслана, суганлык, дуслык менә тотып тора. Мен шушы сабый балаларның рәхмәтләре, аларның инде күзләрендәге рәхмәтләре, җан тавы күрәсең аларның рәхмәтләре, шухар син әйтмәк үзләр. Менә шундый нәрсәне охшага тотып алды. Әле майкыз, әле мин ишеттем, сез күптән түгел генә сезнең гаиләгезнең 6 кешесе шул исәптән үзегездә кооператив институтына укырга кергәнсез икән. Инде укый торган вакыт түгел сыман, ничә моны эшләдегез? Бу инде дөнья шуларга бара дип әйтергә кирәк. Үзең сөйләшкән. Атай ханга күмер картаны бит әле. Аннары дөньяда бит менә күрәсез, дөнья алышына тора, научный технический прогресс шул кадәр көннән көн алга бара. Аннары шулай курстында Сираҗетдин хәзрәт нидә кооперативный институтта бер сөйләшеп утыра иде. Кооперациялар менән бу яңа эшмәкәрлек. Ол енді мен әйткейді, міне балаларың әгәрді оқырға керек болса, бүгін кооперациялар, яңы программалар, яңы факультетлар дегеніге. Қазір Алланың рәхмәті білен, мен мұнда ойланып жүрем енді КФХ-ны артығырақ ішмәкәрлік итер үшін кооперация сыздап айтайды. Мен енді өзім дұрысында әйткенде, бірінші балаға әйттім, старшы Линарға, Фархатқа, Денислам, и кызым Ахметем, да, шунда да кирәбез. Шунда да кирәбез. Алар әйтә, мен нәрсәгә инде әтисенең 3-нче высшее образование була инде. Линар әйтә инде, минем тоже 3-нче высшее образование красный диплом. Мен нәрсә әйтә, мен там балалар, давай совещаничек сөйләшәбез. Мен там аңларбыз, мен хәзер кооперация семейне создаем. Без бит үзебез аңламасак, ул эшмәкәрлекне ничек алып барабыз? Ничек аны хамында жайлаштырырга, үзгәрешләр белән бәйле. Шуңа күрә без мин беренче иттереп заявление бирсәм, алар инде старший, ана тегесе, мынасы, все, аңладылар. Значит, аларга ул да кирәк. Возраст бит ана уку өчен помеха түгел. Менә әти ягыннан, әни ягыннан 6-7 тел сабыны яшәп алган. Электән үк. Электән 6-7 тел. Мин инде нәрсә әйтергә мөмкин. Русча, әз генә англичча, ну, гарабча, 4 кенә инде. Минем күбрәк беләсе килә иде сезнең нәрсәләрегез турында. Аңлавымча ул зыялы нәсел булган. Ие, хәзер нәрсәгәдә. Эшмәкәрләр нәсел иде мәлә? Эшмәкәрләр, әни ягымнан да. Минем үзәке әтием 7-нче елгы мәрхүм.
Мин туганда соңга бала, этиге булганызды 58 яш. 58 яшта мин туганмын. Этимнин этилери теге гасырларда яшагандар дегенде, мен сылай калдыру чылаган вакытларда этилер сарасарын синин этиге мунтаган көрөлмөдүм, этиге 58 яш болгон. Эминин этилеринде этиге кимде көрөлмөдүм. Алага сорсам, алар нерселер чыгарылганда эле, алар мына бүт күптүр нерселер сыйлап калдырдылар эле. Бұрынғы бабаларымыз, бүгінгі сөз бір айтқанда, ішмекерлер болғандар. Ол уақытта ішмекер деген сөз болмағандар деп ойлаймын енді. Олар Мәскеулерде зор-зор кибетлер тұтып, ипи шығарып тұрған зауыттар деп айтты деген осы зауыт болмаған деген мануфактур шықтар ма деп айтты болғандар. Әли ағынан Финляндияларда. Олар өз ішін, бизнесін деп айтты қазір дегенде. Халал рәуіште, исламан елдерінің рәуіште алып барғандар. Ипи халал. Сыраушан да, оның қолында хабарда қамшысы да болған. Егер де дини сифатларын өте мәселен нәрсе болса уақытында. Мен де үшкенде солай, міне, әти мәрхұм сізден ауыр болмасын. Үстелде табата бала шыққан жүгіріп кіріп отырады, асарға басқарда. Әти отырмайша отырмайды дегенде, басқа әти отырады. Әтінің дұрт ағаш қашығы бар еді. Сіз әгер жүгіріп кіріп отырсақ, бісмилла десе тұрып нәсіп алсақ, былай сыпырып маңға жақсы шықпан да. Аң елі етті кері қояды айтады, бісмилла рахым рахиме деп айтады. Сонан сонан енді міне, ол халал жаңалып тұрып еді ол. Міне ол біздің бабаларымыз, шулардан бұрын бабаларды сұнан мұла шығылдандары. Мен кеңірдің күп күштарына кіреді. Рахмат, алейкум. Әлбәттә инде киләчәктә сезнең эшегез дәвам итәр дип өметләнәбез. Ние бүгенне шунда инде. Юбилейыгыз котлы булсын. Аллаһ тәгалә сезгә хәерле гомер бирсен. Амин. Киләчәктә шәһәргә ясын савыклар белән. Сәлам алейкум. Ва алейкум сәлам. Кисә. Тукычи. Кисә.